Дуслар, бүген без сезнең белән Актаныш районы Әнәк авылына кайттык. Һәм бүгенге безнең кунакларыбыз Иршат, Юлия Нәбиевлар. Киттек. Дуслар, менә ул Иршат һәм Юлия Нәбиевларның йортлары. Бүген без аларга кунакка кайттык. Аларны инде Татарстанда, Актанышта белмәгән кеше юк. Бик танылган блогерлар. Әйдәгез үзләре белән дә якыннанрак танышыйк әле. Киттек. Исәнмесез? Мен әйтеп үткәнемчә, без бүген Юлия белән Иршатта кунакта. Алар менә шушы колхоз биргән матур йортта яшәп яталар. Кызлар, икеләр ничекләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Әйбәт. Иршат, ни хәлләрдә, нишлисең әле син монда? Нишләп шундый ул монча авылча кешечә түгел? Су буена иртә торган, специально отдыхайтырга шундый монча. Сез ял яратасыз инде, без Инстаграмда карап барабыз. Гел каядыр ял итеп йөриләр, алар сплавка да баралар, әле кайларга башкирияларга да китәләр. Бу йортны ничек алдыгыз? Күпмегә бирделәр, колхоз ничек сезне поддерживать итә, сөйләгез әле. Авылга кайткач инде Иршат эштә бит, инде колхозда эшли. Шулай программа бар. Теге шәһәрдән инде вообще яшьләр, әгәр дә колхозда эшлиләр икән, йортлар бирелә инде шундый. Безгә шушы йортның берсе безгә эләкте. Сез алга таба шушында яшәргә җыйнасызмы, әллә башка планнарыгыз да бармы? Юк, без Монда инде. Но в дальнейшем менә без җир алдык, фундамент салдык дигәндәй. Как пойдет инде, әле материал артып китте, резко гына, әле аңлап бетереп булмый, ничек булар. Дальше. Можешь шушы мөнчәдә гына яшәп йөрергә. на колесах. Яшәп китәрсез. Син бала күчеп килдең бит инде, Әнәк авылына шулай бит? Кайсы яктан син үзең? Пермь өлкәсеннән, Октябрьский районнан, авылда туып үстем мин. Мин монда килгәндә татарчаны бик белми идем, чөнки Пермь татарлары белән мондагы татар теле гел икенче төрле. Гел икенче, һәм инде миңа бик авыр булды. Минем әтиәни аерылышу сәбәпле, әти мине 2011 елның декабрендә китереп куйды монда бер туган сеңлесенә. Мин аларда яшәдем. 9-ны монда тамамладым, 11-не укыдым. Ну, монда инде, монда иттем. Иршат белән син монда таныштың? Монда таныштык, әйе. Ул бавылныкы бит инде. Әйе, Иршат моннан. Син монда калырга риза идеңме, әллә инде син теге шәһәргә? Юк, мин без өйләнешкәч, мин әйтәм Иршатка, Иршат мәйтә, мин авылда тормыйм. Нишләптер менә күңел нигә шәһәргә тарта иде инде. Төле гомер буе авылда яшәп үскәнгә шулай булган микән инде ул шәһәр. В итоге киттек без, безнең бик авыр булды. Без башта Пермь ягына кайтып киттек. Минем якка инде, минем төп йортка кайтып та яшәдек. Аннары кире Шаллыга килдек. Аның турында минем постлар бар, аны киреп укысаң кызык инде ул. Хәзер генә кызык, ул вакытта кызык түгел иде. Аннары шәһәргә киткәч, Иршат әйтә, авылга кайтабыз, потому что торабыз Шаллыда, квартира снимать итәбез 11 мең, кредит 11 мең. Иршат җүнләп эшләми, мин олы кыз белән декретта. Акча юк, даже ипигә акчалар булмаган көннәр бар иде. Теге диваннар күтәреп, вакыт-як акча эзләгән вакытлар булды. Вот шәһәрдә торганда. Һәм инде шулай кызыгы килә, Иршат мине уговаривать итеп, Пушыга кайтып китте. Без монда кайттык, үй снимать иттек. Монда Пушыда шундый иске генә бер йорт, но без анда шундый прям задышали дип әйтгәндә, русча әйткәндә, шундый рәхәт яшәдек без анда, мунчаларын, эшләрен ясап алдык инде үзебезгә ничек кирәк, снимать итеп тордык, шибиләр карадым мин, индауткалар, үзебезнең бакча, бәрәңге, яшелчә бөтенләй бер бар иде. То есть компотлар ябып, менә шундый ул миңа шул тиклем ошады да, һәм инде әйтәм, Иршат, мин авылдан бер кайда китмим. Димәк, хәзердә китәсең килмисең шәһәргә? Мин менә Шаллыга да даже барып кайтсак, Казанга, анда Уфага, үләм инде белмим. Менә минем как будто сулыш теге задыхаться иткән кебек. Ирең синең колхозда эшли, ә син үзең? Мин декрет бетте, минем апрельдә, мин өйдә. Шул блок белән Акча эшлисең? Да. Акча күп керәме? Блоктан? Керә. 100 мең? Бар. 200 мең? Бәлки күбрәктер дә. Ярар, алга таба да шулай акчагыз күп булып торсын. Безне үзегезнең блоклардан сиздеп торсыз. Иршат әйдә якынрак сөйләп китеп карыйк әле бу мунчаны. Моны авыл халкының бик күргәне дә юктыр. Ансы менә ни инде газ баллоннан миш ясадым инде теге җайларак нирәк булсын дип. Ансы бочкасы нидән генә канистр. Эссе салырга. Природага төшкәч бары су бик кирәкмәй бит инде. Эссе булса суга сикерәсең. Шул профильләрне бөгеп, вагонкалар алып наша ясап куйдым. So seductive. I take you to the candy shop. Юк, кызым, это Казаннан килде. Монда мин балык таптым. Бу балыкны ишәтәләр микән?
İşlep kine gittiniz әле шуның турында. Misal kılan çağırıp çibilerge uzak ballarına satarız. Dil üstünler için. Bu bizning tege legendarный balık balık bilan o'tirtgan pomidorlar. Bir degan o'sib o'tira, ana pomidorlar aybat. Балыкны шунда эшләп кем калдырдыңызмы сез? Да. Обычный балыкны. Обычный balıkны. Benim kanımda on iki 13 türlü sort kuruşu. Yazmaqayım bunsa. Hayır, bunamızda tigi yasmıştı. Şuraya üstkenler. 2 yıl kavucu kuruşu bir alırlar bizde. Bildirib o'tira endi bunlarni. Kuzga toba kelib tushirsangiz, bildirib o'tira. Аймада яз көне бүтүн бирок шешеккә күмләрдә матур. Oppoq motor endi. Kuru kol. Ayt, qara, buruşlar. Tahtavay kuruşu. Nakten Юлия, син эшләмисең инде. Эшләмим. Блог белән генә шөгыльләнәсең. Әдәмне теге җитди итебрәк сөйләшеп алыйк әле. Блог алып барып, акча эшләү бик җиңел дип кеше әйтәйме? Һәм үзләре дә һаман менә бу кешене беләм, менә блог алып барырга кирәк, менә Instagram эшләргә кирәк та, и шуннан гына акча эшләп ятырга кирәк ди. Миңа калса бу бик дөрес түгел. Юк, әлбәттә юк. Беләсең, Лилия, кайбер көннәрне менә вообще жуеп атасым килә, Instagramны вообще югаласым килә, ул бит бөтен кеше сине белә, тикшерәләр, теге язгына чыкмый торсаң, нәрсә чыкмый торасың? Талаштыгызмы әллә? Нәрсә булды? Менә теге кайбер көннәрне просто менә ял итәсе килә, но чыкмыйча да булмый, ул минем эш. Все уже теге әйтәләр бит, к чему приучил, теге шундый бер не бар бит инде. Теге булмый уже, авыр, бик энергияны күп ала күстие, бик нык күстие. Теге мин ничек бар шулай төшереп барам, миндә минлектә юк. Минем Ершат вообще гади. Без инде Ершатның 2 җыры чыкты бит инде. Икесе дә хит булдылар сразу. Ул 2 җырлар чыккач инде күпме не булды теге. Негатив комментарийлар булды. Нет, негатив вообще булмады. Бик әйбәт кирде, җырларны кабул иттеләр, рәхмәт. Теге яраттылар. Менә өченчесен чыгарга торабыз Алла бирсә. Кеше уйлый аны җиңел дип. Аны бит берәү дә белми, менә аны үзем эшләп карамыйча, белмисең. Аны бит автордан сатып алырга кирәк, ул җырын табырга кирәк, аны яздырырга кирәк, аны өчен түләргә кирәк, аны әле кертергә кирәк, чтобы аны бөтен кеше ишетсен. Аны еще прокрутить надо, кешегә ошыймы ул юкмы? Аны җырлый белергә кирәк, то есть аны бит нюанслары күп. Инде кеше менә чыгып басканда җырлый инде. Ершат үз тавышы белән җырлый. Без яздырабыз Ришат Шәйхетдинов та, и ул менә яздыра тавышны ничек бар шулай. Бернинди компьютер белән теге обрабатывать итмичә. То есть менә блог инде безнең хәзер шундый тематикада бара. Авыл тормышы үзебезнең ничек яшибез, ничек бар, и инде менә Ершат җырлый. Суга янабыз качаннар, Ертайларда калды икән, Сабайдан алар үсә, Әйяллар ярмак икән, Доллар артында балачак, Әйбізді қаманда көтә. Авыл тормышы ошыймы сиңа шул сорауны бирим әле. Авыл тормышы ныгышы теге. Без авылдан бер кайда күчмәйбез, даже желание да юк. Шәһәрдә яшәп караган идем. Не? Бары авылга тарта. Менә хәзер без сезгә йорт бирәбез, үй бирәбез, мәсәлән, ниме шәһәрдә эш бирәбез дисәләр, китәр идегезме? Юк. Юк. Димәк, сезне чын күңелдән менә шундый авыл җанлы, авыл җине калган кеше дип әйтеп була инде. Була. Безнең бит монда менә әти-әниләр дә янда. Шунысы да рәхәт. Менә без кадәр чыгып китәбез. Балаларны әти-әниләр алып карап тора. Ершатның әти-әнисе инде. Авыл җанлы булгач инде, димәк, сез әле сез җырлагач та инде Юлия сөйләде безгә. Әйдәгез, сезнең белән бер кичкенә генә рубрика ясап алабыз. Име авыл сүзе яисә урам сүзе, авыл урамы сүзе кергән име, яисә Актаныш сүзе кергән җырлар җырлап алабыз. Чиратлап, яме башта Иршат, аннары Юлия, аннан соң мин. Иянәгем, минем киләчәгем. И что такое? Мин Юлия. Юлия. Хәзер. Нинди җырлар бар соң әле авыл турында. Кстати, Пушы авылым, минем туган җирем, синдә авыл кайда бар тагын? Урман сулы, болын калкулыклы, җанга якын бердән бер ягым. 2:00. Син җырлыйсыңмы бүген? Әйдә. Су буенда ушак яна, кем кабызган ул ушакны? Төшсәм әгәр су буена,
Табармын күк балачакны. Получается, анда куплетында авыл сүзе бар. Мен бу җырны бик яхшы беләм. Синдә 1 балл, миндә 1 балл, Иршатта 1 балл. Тагын җырлыйсыңмы? 2 балл. 2 балл. Давайте сесим. Әйдә без тагын бер шәҗер җырлыйбыз. Әйдә мин җырлыйм. Давай. Кайтам әле, авылыма. Бен сырашырга, хәләхвәләр. Исәни мин микән күрше тирә, әткәйәнекәйләр дә бар микән. Молодец. И тагын бөтенебезгә дә таныштыр бар бит әле. Кайтам әле туган ягыма дигән. Анда да авыл сүз бар. Бигичева җырлый. Юк, белмим. Ярар, молодцы. Синдә 2 балл, синдә 2 балл. Икегезгә дә җиңүче, гаилә белән мине җиңеп аттыгыз дип торыйк инде. Икәүләшеп бер Лилияны җиңделәр дип әйтик инде. Нәбиевлар гаиләсе 2 кыз үстерә. Кызларыгызның да авылда яшәвен теләр идегезме? Әйе. Мин, например, теләрим. Юлия по-любому юк дип уйлыйм. Әйе, ул күзләрендә аска төшерде тик. Сыралы күзләр олай куйды. Но мин балалар алга китсен дим инде. Я хочу видеть в них менә кеше булсыннар, менә зур исемле кеше булсыннар балалар. Без кеше түгелме? Но замана үзгәрә. Замана үзгәрә. Ул замана, опять-таки, Үзләре карасыннар. әйе. Үзләре. Садик, мәктәп ягы авылда ничек? Проблемалы түгелме? Бездә бөтен әйбердә на высшем уровне дисәң була даже. Актаныш районында вообще шәһәрдәге кебегрәк. Бөтен әйбердә. Дуслар, без бүген Актаныш районы Энәк авылына кайттык. Менә безне монда шундый яшь, күңелле парлар каршы алды. Юлия, Иршат Нәбиевлар, авыл җанлы, авылны яраталар, бер кайда китмибез диләр. Сезгә бик зур рәхмәт. Алла таба уңышларына телисе килә. Өегезне, йортыгызны асап бетерегез. Яңадан яңа шәптән шәп машиналар алыгыз. Кызларыгыз исән сау булсын дигән теләкләрдә калам. Һәм инде сездән дә саубуллашу сүзләре һәм бәлки сезнең шәһәрдә яшәүче яшьләргә әйтер сүзләрегез бардыр. Кстати, яшьләр буенча дигәндә минем әйтәсе килә инде бер сүз. Теге әти-әниләргә кайтып ярдәм итә торган булыгы. Теге заправкага акча җәлләп, тегесе монсы ул гомергә бер генә киләбез. Дөньяның кайчан бетәсен, кайчан итәсен беребез дә белмәйбез. Шуңа да шастырып кайтырга кирәк. Ато бар шундый кешеләр теге ярты елга, 1 елга бер генә кайталар да, без кайттык, менә шулай. Менә шуны үзгәртергә кирәк, бераз уйларга кирәк. Әле аны гына үзгәртәсе түгел, бәлки авылга кайтып яшәргә дә кирәктер. Нәрсәсе бар һәм бит килә. Ярдәм итәргә кирәк инде әти-әнигә обязательно. Авылга кайту инде ул һәрбер кешенең үзеннән тора. Кемдер бит менә авылдан китәр, прям шәһәрдән кайтасылар килми. Андыйлар да бар. То есть һәрбер кешенең, у каждого свой выбор дип әйтер идем инде. Авылда рәхәт, кунакка кайтыгыз. Яшәргә булмаса да кунакка кайтыгыз. Менә шушы матур нотада без инде Нәбиевлар белән дә, Энәк авылы белән дә һәм сезнең белән дә саубуллашабыз, дуслар.